кичә мин шушы кояшның батышын күзаллыйм. Никадәр авыр булмасын, аның рәхәтлеге бардан артык. Меңдә бер кичә элек бер шибәр һәм бер бик сылу кыз белән бер мөгъҗиза булган иде. Аның матурлыгын кояш аңлар. Һәм һәрбер көн саен шушы матурлык дөньядагы һәрбер кешегә бүләк була. Күрәсезме сез? Сез күрәсезме шушы кояшның матурлыгын? Аның йөзе түгәрәк матур. Шушы сырны мин сезгә бүген ачмакчы. Көннәрнең берсендә таң ата иде. Таңнарның матурлыгы бөтен дөньяны шушы асыл нурга күмеп, бу яшь кызга үзенең сихерен бирә иде. Матурлыгына таң калган барлык кешеләр базарларда да, зур мунчаларда да, зур кибетләрдә дә, караваннар үткәндә дә шушы кызны гына сөйли торган булганнар. Ләкин бу кызның берсенә дә күңеле төшмәгән. Төрле яклардан асыл егетләр килгән аның янына, һәм дә алтыннарын аларның асларыннан алып, шушы кызга кояш нуры итеп сипкәннәр. Кызның алтын мәрҗәннәргә бер дә исе китмәгән. Һәм дә шушындый кызыксыз гына тормышы булганда, бер заман ул бик зур базарларына китә. Һәм дә ерактан гына бер хәлвәфрүш егетнең аңа күз атканын күрә. Бу егетнең батырлыгы шул хәтле балкып тора ки, кыз моңа шундук гашыйк була. Гашыйк була да йортына күтәп кайтмый. Аны бик күп кешеләр эзлиләр. Гаскәрләр артыннан гаскәрләр җибәрә падишаһ, ләкин кызны таба алмый. Шуннан соң падишаһ: "Я Раббы, кызым исән булса, аны шушы хәлвәфрүшкә кияүгә бирермен", ди. Ләкин шушы мизгелдә падишаһка хат килә. Шул хатта сугыш башланганлыгы турында язылган була. Кыз исән, ләкин кайда икәнлеге билгеле түгел. Гаскәрләр артыннан гаскәрләр хәзер инде кызның матурлыгын түгел, ә шушы җирнең изгелеген сакларга җибәрелә. Йөзләгән, меңләгән ират үлә. Елгалар булып кан ага. Һәм дә шушы илдә бүтән ират эзе кан. Һәм дә үзләренең җирләрен бирергә теләмәгән кызлар шушы патша кызы белән бергәләшеп 40 кыз булып яуга чыгалар. 40-ы да шушы изге яуда ал каннарын биреп тормышларын тәмамлыйлар. Ләкин безнең халык моны хәтерли.